Татарстан Республикасының иң яхшы балалар табибы Зәй Үзәк дәваханәсендә эшли. Күптән түгел башкалабызның пирамида күңел ачу комплексында ел табибы 2018 республика бәйгесендә җиңү яулаучыларына һәм номинантларны бүләкләү тантанасы узды. Чарада Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов та катнашты. Бәйге 11-нче тапкыр уздырыла. Быел ел табибы, елның медицина хезмәткәре, беренче звеноның иң яхшы табибы, сәламәтлек саклау легендасы, уникаль очрак номинацияларын җиңүчеләр бүләкләнде. Сәламәтлек саклау өлкәсе легендасы номинациясеннән тыш һәр кайсында 3 кандидатура тәкъдим ителгән булган. Бәйгедә катнашу өчен 152 гариза тапшырылган. Чагыштыру өчен былтыр 146 гариза кабул ителгән булган. Зәй Үзәк дәваханәсеннән быел педиатр Григорий Абрамовның кандидатурасы тәкъдим ителде. Ул беренче звеноның иң яхшы табибы номинациясендә җиңү яулады. Григорий Абрамов менә инде 30 ел дәвамында ару талуны белмичә балаларны дарулар белән генә түгел, ә мәрхәмәтле йөрәге, җылы сүзе белән дә дәвалый. Институтны тәмамлаганнан соң ул Иркутск шәһәренә эшкә билгеләнә. 1986 елда тормыш иптәше, үзе кебек үк балалар табибы белән Зәйгә күченеп кайталар. Узган ел Григорий Абрамовка Татарстан Республикасының атказанган табибы исеме бирелә. Яраткан табибыбызны җиңү белән чын күңелдән котлыйбыз. Алга таба да аңа уңышлар гына юлдаш булсын.